Әлі қырда қор әрі бітмесе де, язға қыр ішлеріне де көп қалмай. Баулы районы игеншілері қырға шығарға әзір. Ауыл құжалығы һәм озық түлік идарәсе білгішлері техниканың әзірлігін текшірі. Малларны қышлатуда тәмамланып келе. Ауыл қызметшенлері ішіне күн батыш санкциялары нешек йоғынды ясады, шешуні нәтижелі башқарып шығу үшін мүмкінліклер жетерлік ме? Баулыдан махсус репортаж. Березовский Зорье хуҗалыгында 1000 баш мәгәзе эретерлек асрала. Шуларның 220-се савым сыерлары. Һәр кайсы көнгә 14 килограммнан артык сөт бирә. Җәен сусыл азык булганда, уртача савым 20 килограммнан артып китә. Сөтне баулыга тапшыралар. Молоко даем баулый. Сөтне үзебезнең баулудан башка җиргә илтмибез, үзебездә кала. Районда эшкәрткәч, ул безнең барыбызга да файда табыш китерә. Владимир Шевелевның улы хатыны да хуҗалыкта эшли. Маллар асраудан тыш, игенчелек белән дә шөгыльләнәләр. 3000 гектардан артык серлек җир бар. Арыш, будай, арпа, көнбагыш игәләр. Хәзер ырлыкларны Казанга эшкәртүгә озаталар. Бу яңа киң класслы техника. Тырманың киңлеге 18 метр. Аны зур тракторга тагып, кырга чыгаралар. Көнбатыш станцияләре хуҗалык эшенә берничә йогынты ясамаган. Техника своя. Техника үзебезнеке, Россиядә, Татарстанда эшләп чыгарылган. Чит ил техникасын, җиһазларны сатып алмыйбыз. Алар бик кыйммәт тора. Техника шәшүгә тулысынча әзер. Хәзер баулы хуҗалыклары җитәкчеләре ашалма койгырталар. Мул уңышлы нигезе 1 гектар кимендә 70 берәмлек тәэсир итүче матдә кертү. Язгы шәшүлеккә безнең 100%-ка якын техника әзер. Безнең минераль ашлама 30 килограмм действующем веществе жиналдык, тагын 40 килограмм жинасы бар. Ягылык материаллар буенча 30%-ка якын тоже язгы шәшү башланырга, ансында проблемалар булмас дип уйлап торабыз. Дәүләтебез ягыннан да ярдәмнәр бик күп, льготный топливо да бирәләр, льготный кредитование да бар. Бу санкциялар безгә начар влиять итәр дип уйламыйбыз. Баулы игенчеләре җирнең тырмалауга һәм шәшүгә әзер булуын көтәләр. Кыр эшләрен уңышлы башкарып чыгу өчен мөмкинлекләр җитәрлек. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Владимир Юрков, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Баулы районы.